Гомер буе хисапчы булып эшләгән Зәйтүнә Янбаева бу 3 ел курсларга очраклы рәвештә генә килеп эләгә. Ул биредә укытучы мөгаллимә Нурия ханым белән бер йортта яши. Нурия белән без бер подъездда торабыз. Ул мәчеттә укыта. И аның белән сөйләшкәндә ул әйтте миңа, мәчеттә шундый мәктәп бар, кил безгә укырга дип. Бер-ике ел уйладым да, аннан соң мин аңладым, что мин хәзер мәктәптә укырга. Курсларны оештыручы, аның алыштыргысыз җитәкчесе Хаҗия Асия ханым Мөлекова имтихан башланыр алдыннан шәкертләренә соңгы киңәшләрен, үгет нәсихәтләрен бирә. Иң әһәмиятлесе шу, Коръән укый беләсез. Kur'an okuyabilirsiniz, namaz okuyabilirsiniz. Evine dualarını indi, idgam mağaribunne, iqlab degenlerini sizalarını unutarsınız. Unutsanız da, ders okusanız sizge şul jitken. Kim olmakta? Allah Teala'nın dinine buysунmayacak, başka dinlerini zorlavучы mürtet bola. Бүген монда имтихан тотучы шәкертләр генә түгел, мөгаллимәләр үзләре дә дулкынлана. Быелгы чыгарылыш сыйныфы җитәкчесе Хаҗия Нурия ханым үзе дә имтихан биргән сыман укучылар өчен борчылып йөри. Алар өчен мин дулкынланам билгеле. Алар инде үзләре дә дулкынланалар. Мин аларны тынычландырырга тырышам, үзем алар өчен дулкынланам бүген. Шуңар күрә бар да әлхәмдүлилләһи яхшы булыр. Моннан 3 ел элек бу апалар әнә шулай беренче сыйныфтагы сабыйлар сыман гарәп хәрефләреннән иҗекләрдән сүзләр тизеп, изге Коръәнне укырга өйрәнә башлаган. Bugün indi алар чыгарылыш курс шәкертләре имтихан тапшыралар. Нәрсә ул садака? Аңлатыгыз, пожалуйста. Садака бирү Аллаһ разылыгы өчен садака үзеңнең чистары булуны аңлата. Садака бирүгә. Нәрсә бирергә? Йортмы, просто бер фантикмы, нәрсә? Садака нәрсә бирсәң дә ярыйсы. Садака елмайсаң да садака була. Сер түгел, гарәп телендә бер генә хәрефендә белмәгән, кем әйтмешли, әлифне таяктан айыра белмәгән 55-65 яшендәге апаларга чит телне укырга, язарга өйрәнү җиңел бирелмидер. Авыр булды шул инде хәрефләр рәнгәндә куллар язарга рәндек шул. Мин укыны букваларны рәнгәч, хәрефләрне алай авырын итмәдем, яхшы бардым. Башта авыррак булды инде. Коръән укырга җиңел булмый инде дә. Аллаһка шөкер, шулай өйрәндек. Авыр, без бит Советский Союзда үскән балалар. Шунарга күрә без гореф-гадәтләрне бик белмибез. Шунарга күрә намаз уку тәртибеннән алып Коръән хәрефләре бөтенесе авыр булды инде. Имтихан алар өчен мәртәбәле комиссиядә укытучылар гына түгел, өлкән мөфтият вәкилләре һәм Биләр мәдрәсәсе галимнәре дә бар. Билетларда ислам дине нигезләре, Коръән буенча һәм әхлак темасына кагылышлы берничә сорауда язылган. Коръәндә төрле ан сүрәләре бар, сихр сүрәләре бар. Qaysı süreler sihirde? Sihirde felak bilen Felak bilen Nəsə oqulada. Кайчандыр бер гарәп хәрефе дә белмәгән бу хатын-кызлар 3 ел эчендә Коръәнне үзлегеннән укый ала торган булып чыгалар. Bir нәрсә белмәйдем. Yani yazıp birgen kuldan Ayetül Kürsüsün Rabbenan yani kulundan yazıp birgen idi kızım oku şunu balanlarını şükürürsün yedirsin şunlardan emin bir нәрсә bilmeydim. Hazır mı okuyayım Allah'a şükür Yasin da okuyayım. Cuma günü Yasin taraf okuyayım. Abidden sonra тәсбихне укыйм. Кышкы буранга, язгы кызгы яңгырларга да карамыйча, бу ханымнар 3 ел дәвамында һәр шимбә һәм якшәмбе көннәрендә шәһәребезнең үзәк мәчетенә килеп, традицион ислам дине нигезләрен өйрәнделәр. Бирдә укучыларның байтагының яше 60-70тән узып китсә дә, һәрберсе дә имтиханны 4-5 билгеләренә генә бирде. Имтиханнар тәмамлангач, һәр укучыга да Ульяновск өлкә мөфтиятенең таныклыклары тапшырылды. Шәкерт булу инде ул зур әҗр-савап, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям сөйләтте. Бишектән башлап кабергә хәтле укыгыз ди. Шуларга күрә бу укуларга да монда гына туктарга тиеш түгел, чөнки бу укулар иң кирәклесе һәрберебез, һәрбер мөселман кешесе нәрсә белергә тиеш, нәрсә эшләргә тиешле, шуларны менә монда әйтәбез. Курсларның җитәкчесе Асия ханымның сүзләренә караганда, әле быелгы уку ел тәмамланып кына килсә дә, инде киләсе уку елына да 100тән артык кеше язылган. Араларында ире егетләр һәм мәктәп укучылары да бар. Ульяновскидан Рамис Сафин, татарлар.